Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге Коръән аятләренең мәгънәсен яки шушы аятләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. 12 елга сузылган хисап тоту. Бер кеше Гомәр радыяллаһу ганһенең үлеменнән соң 12 ел үткәч, аны төшендә күргән. Ул маңгаеннан тирен сөрткән хәлдә булган. Гомәр радыяллаһу ганһе, Шул вакыттан бирле мин җимерек күпердән егылып төшеп аягын сындырган кәҗә бәтие өчен җавап тоттым. Миңа, Син нигә күперне төзекләндереп куймадың һәм кәҗә бәтиенең егылуына сәбәпче булдың, дип әйтелде. Әмма бер баладан сатып алынган кошны азат иткәнем өчен Аллаһы Тәгалә мине гафу итте, дип әйткән. Нәсихәт. Гомәр радыяллаһу ганһе кебек пәйгамбәрләрдән соң иң лаеклы булган затның хәле шундый булгач, безнеке ничек булыр соң? Сүз Гомәр радыяллаһу ганһе кебек гадел кеше турында бара. Ул шул хәтле гадел булган ки, хәтта аның хөкемдарлыгы вакытында бүреләр дә сарыкларга һөҗүм итмәгән. Бервакыт тауларда көтү көтеп йөргән кеше кинәт кенә кычкырып ярдәмгә чакыра башлаган. Иптәше моның сәбәбен сораган. Көтүче: "Гомәр үлде", дип җавап биргән. Каян белдең дигән сорауга, Бу вакытка кадәр бүреләр хайваннар көтүенә һөҗүм ясамый иде, ә бүген бер бүре һөҗүм ясады. Һәм мин Гомәр радыяллаһу ганһенең үлгәнлеген аңладым, дип әйткән. Рухул Баян китабыннан.